şeşilerimini urederesin kilimidir Kara büdüre şeşilerimini urederesin kilimidir Жырлый-жырлый Dilber күлмәктіге, Қолларында күміш інесі. Жырлар түгел, җилләр җитә алмас, Ерак җирдә күлмәк иясе. Жырлый-жырлый Dilber күлмәктіге, Күлмәккәем дустың тапсын диеп, Шул күлмәкне киеп сөйгән егете, Сугышлардан җиңеп кайтсын диеп. Тагын бизәк, аннан күлмәк әзер. Тик тагасы кала чукларын. Көлемсерәп Dilber карап тора, үз эшенә үзе сыкланып. Ашыгып шунда кемдер килеп керде. Хат тоттырды Dilber кулына, хатта язган. Егетең батырларча үлде, сугыш кырында. Озак торды Dilber сүзсез катып. Каны качты юка ирененнән. Тик күкрәге еш-еш күтәрелде, күл тирбәнгән кебек җил белән. Юк, ышанмыйм, диде. Таушы чыкты, калтыранып, авыр көрсенеп, ике генә яшь чылатты, гөл чуклары кебек керфеген. Аннан соң ул тиз-тиз пөхтә итеп, төреп алды да зәңгәр күлмәкне, ашыгып китте почта бүлегенә. Алыгыз, диде. Минем бүләкне. Ул бит үлгән, ничек илтик аңа. Сез илтегез, үлгән булса да, кигерегез аңа бу күлмәкне. Тәнен туфрак күмеп киткән булса да, ул терелер кигәч бу күлмәкне. Йөрәк уты тагын кабыныр. Мин бит аны сөйдем чын күңелдә. Мин бит аны көттем сагынып. Тыңладылар аны. Сөйгән кызның сүзе чындыр кебек күренде. Һәм күлмәкне илтеп яшь егеткә кигерделәр. Егет терелде. Әкиятме бу? Әйе, тик әйт миңа. Йөрәгемнең назлы иркәсе, син түгелме? Сөю нурың белән кабызучы гомрем иртәсе. 100 үлемнән калды, 100 үлемнән. Терелеп бастым аякларыма. Яшың белән чиккән күлмәгеңне киеп кайттым менә яныңа.